Менә, күрдегезме? Evet, менә шулай бара инде белән. Сезне яраткан тамашачылардан кемнәрдән бу бүләкләр? Бөтен bizim Рәсәйне тоткан, бөтен Татарстанның дөнья чемпионы бу көрәш буенча Рәшит Сәмигуллин. Бер Татарстанны гөррәтеп тоткан минем ширкөрәше миннән 2 кенә яшькә яшь ул. Ул заманда инде Рәшит Сәмигуллинга тиңдәш көрәшчеләр юк. Бу чын мәгънәсендә сабан туй батыры. Әлки, чөнки әлки. Нәршулай. Чәчәкләрегез Ey, матур. subhanallah. Gitti хәзер буларны куйып чыгып. Давай, пару слов скажу. Долго не могу говорить. Бүген Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты җырчыбыз Айдар Фәйзерахмановның 70 яшьлек юбилее. Шушы уңайдан зур матур кичә концерт булачак. Халык инде 2-3 сәгать алдан килеп куйды дияргә була. Монда Айдар абыйга багышланган күргәзмә эшли һәм Айдар Фәйзерахмановның төрле елларда чыккан фото сурәтен урнаштырганнар. Менә хәләл шифте белән чыккан фотолар. Аиләсе белән халык танышып йөри. Сез кем буласыз? Айдар абыйның оныкларымы? Исемегез ничек? Ирхан. Илһам. Таныштыр инде, кемнәрне алып килдең? Müslüman Seyran, İle, Üse, Aylin. Devanilerle gideriz. Devatine. Инде хәзер картаеп бетеп, өйдә генә утырасы ханымнар, без шушында җәһәннәм артыннан килеп, билет саклап торып, билетлар саклап торып, шушында килмәгән булыр идек кызлар. Билетин бәясенә дә карамыйбыз, алабыз. Шуңа күрә, без менә шушындый үзебезнең күңелебезгә яши, күңелебезгә хуш килгән кешеләрнең концертына килергә һәр вакыт әзер. Шундый ведущий, шундый катты иттереп тора, шундый, ему уже 70 лет, ага, и такой сильный, молодец. Мин уйлыйм, ул менә Айдар абый, менә сезнең яшьлек ханымнарның кумиры кебек. Ага, правильно. Менә ул 70 яшь булса да, ул егетләр кебек ычкыннар чәчери аның күз карашларыннан. Шулаймы? Ну, 70 лет ему, а ты бы видела, какой он крепкий. Такой прям, мен яратам аны бик. Итальян гармонда уйнаганы яратайым я. Особенно менің әти. Біздің ауылда Салават исемлі бір жігіт бар еді. Көпе Айдар Файзерахманов. Әти сразу мына бұл Айдар Файзерахманов дейді. Менің әти туры бик ұстауын еді гармонда. Ул кайсы якта иде? Чермешен районыбыз. Сез Чермешен егетләре? 30 мен деген ауыл білесің бе? Әйе. 30 меннен. Біз шегешіміз білді. Но біздің тұрабыз мұнда қазанда. Айдар өзі яңалық болып келді ол. Татар сахнасында профессионал, жоғары профессионал причем. Ойнаушы баянда һәм жоғары профессионал консерватория білімлі жыршы, халық шан тауыш белән һәм академ тауыш белән жырлаучы. Бұл бірден бір. Бұл музыкаға қадар бірден бір болып тұрады. Һәм бірден бір жетекші. Фольклор, академ вокал, опера театры белән филармонияны гел бәйлеп, икісін бірге тегіз алып барған жыршылардың бірісі ол. Bizim başka andi jыршыбыз жоқ. Бар операда шәп жырлаучылар, бар халық жырлаучылар. Ике сәхнәндә, ике театрында, ике зур шушы. Абдулла Тукай исемендәге филармония белән Муса Җәлил исемендәге опера балет театрының арасында шундый киң сукмак салучы, киң юл салучы бердән бер җырчы Айдар Фәйзерахманов. Айдар абыебыз гел яшьләр арасында. Аның күңеле дә нәкъ шундый япь-яшь булып калсын. Без аны бик яратабыз.
Менә барлык бүген катнашучылар, аның юбилей концертында катнашучыларыбыз исеменнән мин хөрмәтле Айдар абыебызны котларга чиксез шатмын. Аның җырлары, аның көйләре, аның сәхнә тәҗрибә белән ул безнең өчен үрнәк булып калсын. Без аны бик яратабыз. Айдар абый безнең милләтебез өчен бик зур мирас калдырган бик шәхсебез. Мин аңа бары тик озын гомер телисем килә, күңел тынычлыгы һәм шундый ук дәрт. Алла бирсен. Айдар абыйны чын күңелдән туган көне белән тәбриклибез. Ул шундый изге кеше, бар нәрсәне хөрмәт итә. Яшь булуына карамастан олы кешене кеше итә белә торган кеше. Менә һәркемгә дә әлеге яшькә кадәр яшәү бирелми бит, Алланың рәхмәте. Субханалла, безнең Айдар абыебыз сәхнәдә йөгереп йөри, җырлар иҗат итә, безгә бүләк итә. Без әлеге җырларны тамашачыларга башкарабыз, яратып башкарабыз. Айдар абыебыз исән-сау була күрсен. Тагын яңа матур җырлары белән безне сөендереп торсын. Республикабызның рәисе Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов указы белән Айдар Фәйзрахманов безнең юбилярыбыз milli sənətimizə, mədəniyyətimizə кірткән бихисап зур өлеше һәм олы хезмәте өчен Дуслык ордены белән бүләкләнде. Кайнар котлыйбыз һәм эшләр астында аның күкрәгенә бөркетергә бу орденны. Музыка сәнгате үстерүдәге мөһим казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле җирдә эшләгән өчен Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле сәнгать җитәкчесе Фәйзрахманов Айдар Фәтрахман улы Дуслык ордены белән бүләкләнә. байлык телибез. Калганда сәяхәт өтсен, киләчәктә дә бары тик менә зур менергә язсын. Һәм инде бүгенге концертыбызның кичәсе дә матур булырга тиеш дип үмитләнеп калабыз инде. Чөнки бик каты әзерләндек, бик күп репетициялар булды. Айдар абый инде бер шыр менә шушы 60 яшьтән 70 яшькә кадәр тирәсендә бик күп 3-4 китап чыгарды җырлар белән. Ул җырдан минем шәхсән үземнең репертуарда гына бер 16 лап җыр бардыр. Менә шушы вакытта эшләнгән җырлар. Ул җырларны яратып җырлыйбыз, халыкка да ошый ул җырлар. Аңа инде саулык, сәламәтлек телибез. Һәм шушы юбилейлар булып торсын инде гел. Шәшәк белән килгән бу егет сез кайдан? Здравствуйте, доктор Рахманович. Часто пересекаемся на выступлениях. Бел театрда булгач, концертларда шулай очраша торган. Бик уңган, бик тырыш кеше, исән сау булсын. Уңышлар. Аны җырлыйсың инде 70 яшь егет чакты, баба йөри тансыга ди. Сөйлем шәйләре ярата, мәйләр исми тамчыда, Айдар абыегыз, менә шу. Рәхмәт яусын Айдар абый.
Айдар абай, үзегезне хис итәсезме бүгенге яшегезгә? Әллә 18 яшьлек итеп хис итәсезме үзегезне? Менә аның төрле не бар. Кайсы вакытны ничегрәк инде. Мәсәлән, менә шушындай вакытны бик теге җигереп йөри торгач, үз бераз арып киткән кебек буласы. Көнлек тормышта мин әйтмим, барбыр менә теге үзеңне вакыт кысаларына бик кертәсе килми. Һаман да чөнки алда куйган тегеләр бар, өметләр бар, максатлар бар. Нәрсә теге кушырып утырсаң, әлбәттә вакыт сине үзенең кысаларына кертә, ул сине акырына баса. Менә мин шушы бергә каршы көрәшергә тырышам. Чөнки юнәлешләр бик күп, эшләгән эшнең сукмаклары бик күп. Бу сукмактан кирип китеп бер эш эшләп чыгам, кире җигереп кайтыр да икенче сукмагындагы эшне эшләп нитәм. Шул фольклор ансамбле, ул фольклор ансамбленең әйтик аңа мәсәлән сәхнәгә алып чыгырлык материалларны табуда үзенә кереп бер хезмәт. Аны турында гел уйланырга кирәк. Ул заманчада булырга тиеш. Шул вакытта без бит фольклор ансамбле безнең нигездә халык иҗаты ята. Без шул халык иҗатына аерылмаска тиеш. Һәм шул вакытны без ни конкурент яктан караганда без Татарстан күләмендә генә түгел, без Россия күләмендә дә, без дөнья күләмендә дә һәрбер теләсән инде ансамбльгә, теләсән инде сәнгать юнәлештә булган төркемгә үзебезне каршы куя алырга тиеш. Безнең бөтен ягыбыз камил булырга тиеш. Моның өчен бу әлбәттә менә сәнгать ягына килә. Бу сәхнәдәге хәрәкәтләр, сәхнәдә үзеңне тотышның, сәхнәдә киемнәрең, сәхнәдәге читек кәвешләрең һәм сәхнәдән тәкъдим иткән синең әсәрең. Булар бик зур тегенегә четерекле мәсьәлә, чөнки бүгенге көндә хәтта шундай тәкъдимнәр дә бар. Ничәпсез заманча тәкъдим итмисез бу җырны. Мәсәлән, миңа хәтта шундай тәкъдимнәр булыр. Менә кызларыгыз кыска күлмәктән булырга тиеш. Кызлар әйтик, анда җегетләргез үзләренең гәүдәләрен күрсәтеп диде, гаяр булып чыгыра тиешләр. Андай берләргә мин кырыс итеп әйтәм, татарда бер вакытта нәрсә булмаган. Татарда тыйнаклыгы аны киемендә дә чагыла. Менә шул кием мәсьәләсендә менә карап торам, шундай сокланып карап торам, күлмәкләр дип әйтик, рубашкалар, һәрбер кием өстендә без бик узак эшлибез. Безнең тегүчебез Гүзәл Ирековна белән безнең директорыбыз Гөлшат, алар бер киемгә без яртышар ел барабыз. Аның һәрбер узорын ул беренчедә милли булырга тиеш. Икенчедә аның төсләре, әйтәләр, кызыл кием татарда булмаган, нишә булмасын. Кызыл киемдә бар, яшелендә килгән, зәңгәрендә килгән, әмма дә ул барыбер ул ниндидер гармониядә булырга тиеш. Мәсәлән, минем бу кыз җирем кып-кызыл, аскы ягым ямь-яшел булса, ул бернинди дә инде кысаларга кергән мин гармониядә булырга тиеш. Сәхнәдәге синең килеш кыяфәтеңнән тыш, синең киемеңдә тамаша чыгарып, күңелең тынычландырып торырга тиеш. Синең Шитикә ушыңа да сине түбәтәңә ихтирам игътибар итәргә тиеш. Менә ихтирам дип ялгыш кына әйттем. Менә шушыннан игътибардан, матурлыкка булган игътибардан ихтирам килеп чыга. Синең сәнгатеңә, синең төркемеңә, синең иҗатыңа мин бүгенге көндә менә бу яктан бик бәхетле. Бәйрәме белән исән сау, бергә яшик, бергә милләтебезгә, халкыбызга хезмәт итик. Булды, шәп кылган рәхмәт, алкышлыйбыз. Салават, Аргентина. Birlikte 17'de idik, silmedik de yıllar uzunanın. Başkanlar şaşır, süyülerdi, ümit gitken ömür tuzanı. Yürekine haman yatıp dibe, Rize tügül ömür uzanla. Ümillerin bu yeşi gülü var, şapasıman giriyorlarına. Hep faydası yedi şu şartlarda, işgal bana uğramıyladı. Ben gülersin, ben şarlayısın gidir, Allah'ın emirlerin uyar. Külkülerden rahat idi, güler bilsek. Yamanlıkka vakitinde güler bilsek. Yaşav, yarayın bu dünyada. Ata oğulna, ana kızına birgen çakta. Matur oylar bizim bile yürgen çakta. Yaşav, yarayın bu dünyada. Kişide ağır ileri bunlar alsa. Yaşlar
картлардан тапкыр сүзләр ота алса, яшәү ярый бу дөньяда. Картларның тезен җылытса оныклары, аларның бит бу иң татлы